Хәерле көн, кадерле дуслар. Бу дәрестә без юлда йөрү әсбаплары турында бераз сөйләшербез. Әлбәттә, бүгенге көндә без борынгы тарихның ниндидер бер өлешен генә беләбез. Шуңа карамастан да арба куллану тарихын җыя алабыз. Мәсәлән, хәзерге көндә борынгы Шумер иленең Ур шәһәрендә табылган бер сандык кебегрәк әйбер безгә билгеле. Аның бер ягында гаскәрләр баруы сурәтләнгән һәм шулай ук анда арбалар куллануын күрергә мөмкин. Якынрак карасак, арбаның тәгәрмәчләре ике тактадан ясалганын күрәбез. Бу сурәткә 4,5 мең елдан артык һәм ул арбаның иң борынгы сурәтләрдән берсе дип санала. Арбалар шулай ук борынгы Һиндстан һәм Мисыр илләрендә булган. Һиндстанда, мәсәлән, борынгы һиндләрнең Кояш тәңресенә багышланган бик кызыклы бер гыйбадәт ханәсе бар. Үзегез күрәсез, бу бина ниндидер зур һәм серле тәгәрмәчле корылманы сурәтли. Тагы бер серле урын Төркиянең көнчыгыш ягында бар. Фригия даласы дигән урында таш өстендә бик күп тәгәрмәч эзләрен күрергә мөмкин. Шунысы кызык, бу каткан балчык түгел, чып-чын таш. Яңгыр яуса да, ул бер дә йомшармый. Галимнәр бу эзләрне карап берничә юрама китергәннәр, әмма аларны тикшергәндә нәтиҗәдә берсе дә бу эзләрнең ничек ясалганын соравына аңлатып җавабын китерә алмады. Ниндидер табигать уены да түгел бу. Геология фәнендә андый күренеш билгеле түгел. Бу эзләр бик борынгы, әмма алар Рум һәм Визанс дәүләтләре заманында булган арбаларның эзләренә дә туры килмиләр. Шулай ук хәзерге заманның КАМАЗ кебегрәк авыр машина яки танк техникасы андый эзләрен калдыра алмый. Ташны изәр өчен авырлыклары җитми. Американың халыклары белән дә бик кызыклы итеп килеп чыга. Археологлар анда арба куллануын сурәтли торган борынгы ташлар һәм кызыл балчыктан ясалган уенчыклар табалар. Әмма Ауропа кешеләре Америкага 5 гасыр элек килгәндә, андагы халыклар арба белән тәгәрмәчне нишләптер оныттылар. Шулай итеп, тәгәрмәчле арба электән үк төрле халыкларда киң таралган иде. Бу бик борынгыда серле дә бер әсбап. Төрки халыкларының тарихында да арба бик мөһим ролен уйнаган. Мәсәлән, 1,5 мең ел элек Төрки каганы дигән Кара диңгездән Сары диңгезгә хәтле бик зур бер дәүләт барлыкка килде. Әлбәттә, андый зур дәүләт булыр өчен юл хәрәкәте булуы кирәк. Шул заманнардан башлап хәзерге көнгә хәтле төрки халыклар төрле арбалар һәм хәрәкәтле йортлар кулланалар. Заманасы белән арба да үзгәрә. 300 елдан элегрәк мөселман халыклары иң алдынгы фәнни эзләнүләр алып барганнар һәм бик күп механик әсбапларын уйлап чыгарганнар. Шулар арасында су парында эшли торган итәргечләр дә билгеле. Әмма Ауропа халыклары мөселманнар белән бик каты сугышканнар иде һәм фәнни китапларын үзләренә китереп, үз телләренә аларны тәрҗемә иткәннәр. Шул тәрҗемә ителгән мөселман китапларына нигезләнеп, Ауропа галимнәре нәтиҗәдә хәзерге бензинда эшли торган машиналарны уйлап чыгарганнар. Шулай итеп, бүгенге машина чынбарлыкта халыкара уйлап табылган әйбер. Бераз техник сүзләр турында да әйтик. Хәзерге көндә Татарстанда машина дип әйтсәләр, Кырымда һәм Төркиядә араба диләр. Машина йөртүче кырымча арабажы була. Авыр йөкләр ташый торган зур машина мажар дип атала. Тәгәрмәчне шулай ук көпчәк дип әйтәләр. Шулай итеп төрлечә әйтеп була, кемгә ничек ошый.
Әлбәттә, хәзерге көндә төрле төрки илләрдә һәм республикаларда машиналарны җыеп ясыйлар һәм шулай ук төзетәләр. Бераз маҗарлар төзетүе турында сөйләшик. Чит ил маҗарларының капкалары еш кына нечкә тимердән эшләнә һәм алар бик тиз арада тарала башлыйлар. Безнең тимерчеләр андый капканы калын фанерадан ясалган капкасына алыштырып куялар. Фанералы капка берничә ел ватылмыйча әбәд кенә тора. Чит ил маҗарларының йөк кырылмасы да еш кына бик тиз таралып китә. Әмма безнең тимерчеләр йөк кырылманы 4 почмаклы тимер профильләрдән пешереп яхшы итеп ясыйлар. Шулай ук кирәк булса, җыела торган хәрәкәтле түбәне дә ясап була. Тышкы яктан йөк кырылманы тын белән дә нечкә тимер битләре белән дә каплыйлар. Эчке яктан такталар яки фанера куялар. Кай чакта эсселек үтмәс өчен пенопласт куялар. Шулай итеп, халкыбыз борынгы заманнардан башлап юлда йөрү әсбаплары белән таныш һәм киләчәктә аларны камилләштерергә омтылган дип әйтә алабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Җир астыннан юллар булмас, исән чакта күрешик, вакытта бит хәл белешик, кунакларга йөрешик. Җир астыннан юллар булмас, җир астыннан юллар юк. Җир астыннан юллар булмас, исән чакта күрешик. Җир астыннан юллар булмас, җир астыннан юллар юк. Җир астыннан юллар булмас, исән чакта күрешик. Җир астыннан юллар булмас, моңнар булып түгелмик. Ерак димик араларны, сагынулардан бөгелмик. Җир астыннан юллар булмас, җир астыннан юллар юк. Җир астыннан юллар булмас, исән чакта күрешик. Җир астыннан юллар булмас, җир астыннан юллар юк. Җир астыннан юллар булмас, исән чакта күрешик. Җир астыннан юллар булмас, барам әле яныңа. Кулларыңны бир кулыма, шатлык алыйм җаныма. Җир астыннан юллар булмас, җир астыннан юллар юк. Җир астыннан юллар булмас, исән чакта күрешик. Җир астыннан юллар булмас, җир астыннан юллар юк. Җир астыннан юллар булмас, исән чакта күрешик. Җир астыннан юллар булмас, җир астыннан юллар булмас. Җир астыннан юллар булмас, исән чакта күрешик. Җир астыннан юллар булмас, җир астыннан юллар юк. Җир астыннан юллар булмас, исән чакта күрешик.